Бүгінгі күнде яңа җырлар иҗат ителәме? Безнең бит инде шундый модный сүзләр бар, раскрутка дигән сүзләр әйме. Андый системада түгел минем җырларым. Мин үзем күңел халәтем кушкан эшләрне эшләргә тырышам. Бу тормышта. Студентларны сез ничек тәрбиялисез? Аларга нинди киңәшләр бирәсез? Һәм бүгенге көндә алар озын, моңлы җырларыбызга тартыламы? Саллы, дөрес, яхшы сыйфатлы музыкаль бизәлешкә үзебезнең моңны салырга кирәк. Тау астында салкын чишмә, шылтыр, шылтыр агадыр. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Көннәрегез матур үтсен дигән теләктә сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Ул киң кырлы шәхес, иҗатның һәр юнәлешен кылычлый. Тапшыруыбызның кунагы танылган җырчы, актриса, педагогика фәннәре кандидаты, Казан дәүләт мәдәният институтының өлкән мөгаллиме, халкыбызның асыл кызы, асыл яр. Хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле көн, Гөлүсә. Ничек кәефләрегез? Аллага шөкер, барда әйбәт. Бик сөйнеп сезгә килдек. Сезне күрүебезгә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511-99-66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8-800-532-55. Әңгәмәбезне башлар алдыннан әйдәгез әле, сезнең хакта һәм иҗат юлыгыз турында сюжет карап үтик әле. Игътибар экранга. Танылган җырчы Алсу Зайнетдинованың тамашачысы Асылъяр тәхәллүсе астында белә. Моңлы кызчык Татарстанның Лаеш районында туып үсә. Бала чагыннан ук зур теләк белән авыл клубларында чыгыш ясый. Сандугач кирде күңелгә һәм Татарстан яшьләре ярышларында катнашып призлы урыннар ала. 2005 елда Асылъяр Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына укырга керә. Татарстанның атказанган артисткасы Люция Хасанова төркеменә эләгә. Уку вакытында күп санлы җырларын яздыра. 2005 елда Илгам Шакиров исемендәге премиягә лаек була. Шул ук елны Карлыгачлар җырын яздыра. Җырга клип төшерә. Карлыгачлар исемле альбом чыгара. Озакламый Асылъяр беренче концертын оештыра. Татар җыр бәйгесендә катнашып, Алтын барс белән бүләкләнә. Асылъяр татар дөньясына кино актрисасы буларак та билгеле. Ялын аяклы кыз сериалында төп рольне Дилбәр образын башкарып халык мәхәббәтен яулады. Бүгенге көндә Алсу Зайнетдинова кайчандыр үзен тәмамлаган Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында студентларга белем бирә. Фольклор ансамблен җитәкли. Киң кырлы талантлы шәхесебезне күрүебезгә шиксез шатбыз. Шуннан да, менә шундый киң кырлы шәхес бездә бүген кунакта. Менә шуннан да әйтәләр бит әле, бер булганнан бар да була дип. Һәм миңа калса, әлеге сүзләр сезгә дә туры килә торгандыр. Асылъяр, сезне тамашачылар беренче чиратта бит инде җырчы буларак беләләр. Сезнең барлык җырларыгыз диярлек халкыбызның күңелендә яши. Менә шушындый җыр дөньясына карата игътибар каян килде сезгә? Җырга, моңга мәхәббәт ничек туды? Гөлүсә, әлбәттә беренчедән сәламлап барлык телевизор караучыларны хәзер безнең белән бергә булучыларны. Әлбәттә җыр моңга мәхәббәт ул гаиләдән инде. Минем әнием бик матур итеп җырлый. Ничектер бөтен бала чагым минем җыр белән бәйле булып үрелеп барды. Әйе, анда балалар бакчасыннан алып мәктәп елларында һәр вакытта да җырладым. Bütün чараларда катнаштык, конкурсларда. Җырламыйча тора алмаганмындыр инде. Һәр вакыт күңел җырга тартыла иде. Менә шулай кирип киттем инде мин бу дөньяга, бу җыр дәрьясына дияргә кирәк. Һәм хәзердә яңа җырлар да язылып тора. Bütün минем иҗатымның һәр тармагы да милли музыка сәнгате белән бәйле. Менә беренче чиратта сәхнә кайсы ягы белән җәлеп итте? Әйтәм бит, шул җырлыйсы килү теләге белән күрәсең инде. Җырлыйсы килү теләге белән булгандыр ул. Кичкенәдән нинди җыр ишетсәм дә, мин аны үземә мин җырлый алыр идем микән дигән уй туадыр инде бала вакытта. Һәм үземә бик ошаган җырларны һәр вакытта да мин җырлый идем. Яратып башкара идем.
Ләкин менә соңгы вакытта без инде телевизор экраннары аша да сезнең җырларыгызны, шул ук вакытта клипларыгызны күрми башладык. Моның сәбәпләре нидә? Һәм бүгенге көндә яңа җырлар иҗат ителәме? Бүгенге көндә яңа җырлар иҗат ителә, һичшиксез алар бар, ләкин алар зур теге безнең бит инде шундый модный сүзләр бар, раскрутка дигән сүзләр, әйме, андый системада түгел минем җырларым. Мин җырларымны яздырам, тамашачы хузурына аларны тәкъдим итәм, шул угында Instagram аркылымы, ВКонтакте, телевидениедә да бар минем чыгышларым, концертлар да бар, ләкин алар бик күп түгел. Чөнки беренчедән гаилә, балалар ул минем төп бәхетем, һәм икенчедән минем зур хезмәтем, вакытымның һәм иҗади көчемне күп ала торган һәм яратып эшли торган эшем бар. Казан дәүләт мәдәният институтында эшлим, анда халык сәнгатен өйрәнү һәм музыкаль белем бирү кафедрасында укытам, халыкча җырлау нигезләре дигән дәресне барам. Һәм инде параллель рәвештә безнең яңа ансамблебыз барлыкка килде. Менә әле февраль аяның туган көне булган ай безгә әле бер генә яшь, ансамбль әле яшь, ләкин бик күп көчне, күп энергияны сарыф итә торган хезмәт. Шуңа да карамастан, бу бик кирәкле хезмәттер дип уйлыйм. Һәм мине тамашачыларым дөрес аңларлар дим, чөнки менә бик күп җырлар популяр булсын өчен һаман шоу бизнес дигән тәгәрмәчтә әйләнергә кирәк. Ул үзенә юта торган процесс. Һәм мин ничектер читләштем дип әйтә алмыйм. Минем җырларым бар, тамашачы минем җырларымны таный, белә, ярата, сорый, ләкин мин менә ул зур теге шаукымнан әз генә читтәрәк. Мин үзем күңел халәтем кушкан эшләрне эшләргә тырышам бу тормышта. Ул файдалы булсын, ул миңа гына файда китерә торган түгел, менә башкалар да үссен. Менә безнең студентларыбыз бар. Алар ничек киләләр, шулай китмәбез. Алар күпме багаж туплап китәләр, күпме профессиональ яктан үсәләр. Алар бит киләчәктә безнең мәдәниятебезне күтәрәчәкләр. Алар безнең халкыбызга хезмәт итәчәкләр. Менә инде шундый хыялый кеше инде мин, әйме. Менә шундый зур хыяллар, зур уйлар белән яшисем килә һәм мин шулай яшәргә тырышам. Менә сезнең сәхнә исемегез Асылъяр. Һәм миңа калса ул сезнең сәхнәдәге җисемегезгә дә туры килә. Әйтик инде ул сезнең образларыгызга, шул ук вакытта сезнең костюмнарыгызга да, җыр-моңнарыгызга да. Менә студентларны сез ничек тәрбиялисез? Аларга нинди киңәшләр бирәсез? Һәм бүгенге көндә алар озын моңлы җырларыбызга тартыламы? Озын моңлы җырларыбызга тартылучылар бар, ләкин алар сирәк. Чөнки халыкчан озын көйләрне башкару өчен беренчедән табигатьтән бирелгән билгеле күләмдә талант кирәк. Һәм инде шуннан соң профессиональ яктан чыныгып, ул җырларны әлбәттә башкарырга мөмкин. Ләкин әз булса да алар безнең бар, Аллага шөкер. Мин аларны күреп, аларның үсүен күреп сөйнәм. Безнең ансамблебездә дә бар андый солистларыбыз. Һәм инде гомумән студентларны тәрбияләргә тырышам. Үз милләтебез өчен, үз тарихыбыз, сәнгатебез өчен горурлык хисе тоеп яшәргә кирәк дип. Шулай итеп эшләргә кирәк, шулай итеп яшәргә кирәк һәм үзеңнең балаларыңны шул рухта тәрбияләргә кирәк дип уйлыйм. Үз йөзеңне югалтмаска кирәк. Чөнки кеше үз йөзен югалтса, ул бер кемгә дә кызыклы булмый. Кирәге бетә аның. Ул бер гомуми бер серый массага кушылып китә. Үз йөзен саклап калды икән, милли үзаңы югары булды икән, андый шәхесләргә, андый халыкка башка халыклар да хөрмәт белән карыйлар. Бик матур фикерләр, килешәм сезнең белән. Иҗат юлыгызга борылып карасак, кайсы җырыгызны иң кадерлесе дип атар идегез? Бармы сезнең шундый җырыгыз? Менә бу җырымда мин тасвирланам дип әйтә алырлык. Олай ук дип әйтә алмыйм. Һәр җырда бар ниндидер аның өлешләре, минем язмышым, минем тормышымда булган ниндидер бер билгеле периодларны тик үзендә чагылдырган андый мизгелләре бар минем җырларымда. Ләкин олай мин әйтә алмыйм. Менә бу җыр тулысынча минем язмышымны тасвирлап бирә дип әйтә алмыйм. Ләкин күңел халәтем белән чагылыш тапкан җирләре бар җырларымда. Ул булмаска мөмкин түгел, чөнки һәр кешенең тормышында
Төрле вакытлар була, күңел тулган вакыт бар. Шатлыктан бик каты теге күңелгә шатлык тулган вакытлар була. Кеше, адәм баласы хисләрнең бөтен гаммасын кичерә. Шуңа күрә без яшибез, шуның өчен без яшибез. Шуның белән тормыш кызыклы. Шулай да миңа калса, Карлыгачлар җыры аерым бер урын алып тора торгандыр. Әлбәттә, Карлыгачлар, ул менә беренче Карлыгач дигән кебек, Карлыгачлар ул минем беренче зур популярлык яулаган җырым дип әйтәсем килә. Һәм ул җыр белән бик күп хатирәләр бәйле, ул җыр белән минем зур сәхнәгә ясаган беренче адымнарым бәйле. Ул җырчыннан да беренче Карлыгач булды. Ялгышмасам, ул җыр инде халкыбыз күңелендә 17 елга якын яшәп килә кебек. Ялгышмыйммы? Әйе, 2005 елда чыккан җыр. Әле һаман да халык күңелендә. 2004-тә. 2004-тә, ул 2005-тә менә шулай киң тамашачыга танылды инде. Әңгәмәләрегезнең берсендә сез җырны 3-4 минутлык кино белән чагыштыргансыз. Димәк, сезнең өчен җырның тирән мәгънәле булуы мөһим. Шулай бит? Мөһим. Кайсы вакытны карыйсың, гади генә сүзләр кебек. Ләкин шундый язучылар бар, гади сүзләр белән шундый тирән мәгънәне ачып биргән. Менә шул Карлыгачлар җырын киттек, шушы темада алсак та, аны язган шулай безнең танылган шагыйребез Мөнир Мазунов. Аның кызы Мөнир апа Хабибуллина танылган музыкант, безнең хөрмәтле пианисткабыз. Ул бик күп талантлы җырчыларыбызга аккомпанировать иткән безнең музыкантыбыз. Мин аны бик хөрмәт итәм. Менә шулай туры килде, аның әтисе шагыйрь. Мин кичкенә генә бер брошюрка китаптан гына таптым да, гашык булдым мин ул сүзләргә. Алар гади һәм шул вакытта тирән мәгънә салган. Карлыгачлар өйә ясый, шуны күрәсем килә, үз уямны синең белән бергә үрәсем килә. Хәзер бит инде безнең тырышалар, мин синең белән бергә буласым килә. Менә шундый турыдан туры һәм ул серлелек юк. Серлелек тә юк. Аннан соң ниндидер бер әдәбиятның, сәнгатьнең үзенең законнары бар. Аны заман гына менә шулай кисеп ташлап бик үзгәртә алмыйдыр дип уйлыйм мин. Менә шул ук Карлыгачлар җыры да ул үзенә бер матур тирән мәгънәне алган җыр. Карасаң гади тел белән язылган. Ничек уйлыйсыз, бүгенге көндә татар эстрадасына нинди юнәлештә эшләргә кирәк? Гомумән бүгенге көндә безнең татар эстрадасы начар якларын әйтүчеләр күп булса да, мин уйлыйм үсештә дип. Чөнки беренчедән безнең музыкаль бизәлешнең аранжировкаларының сыйфаты күтәрелә. Бу бик мөһим, чөнки безнең музыка, безнең милли музыканы без телевизорны без чагыштырабыз, әйме? Руслар белән чагыштырабыз, Европа форматында язылган җырлар белән чагыштырабыз. Әлбәттә, анда менә бу яңа инновацион технологиялар анда бик киң кулланыла, ул бик күп материал чыгымнар сорый торган сектор бит инде. Бездә дә хәзер, Аллага шөкер, бездә бик сыйфатлы, яхшы музыкаль бизәлеш белән эшләү юнәлеше үсә. Ләкин әйтмичә булдыра алмыйм. Бу әлбәттә минем күңелемне тырнап тора торган әйберләрнең берсе. Рус көенә татар сүзләре әйтеп җырлыйлар. Җырламыйлар, әйтеп җырларга тырышалар. Бу әлбәттә мине борчуга да сала, сүзнең ударениясына да карамыйлар, ничек әйтелә ул, менә барыбер. Барамы менә ул теге ритм әйбәт, ләкин без шул саллы, дөрес, яхшы сыйфатлы музыкаль бизәлешкә үзебезнең моңны салырга кирәк. Үзебезнең дөрес басымнар белән әйтелгән сүзләрне, камил шигырьләрне, камил көйләрне салырга кирәк. Шул вакытта заманча юнәлеш белән бик акыллы, көчле синтез булырга тиеш. Шул вакытта безгә алга китәчәк. Булдыралар дип карарлар дип әйтәсем килә. Ләкин бар андый мисаллар бар. Алар сирәк. Аннан соң милли кино сәнгатендә дә сезнең исемегез ярылып ята дип әйтергә кирәк. Ялан аяклы кыз фильмы инде шактый вакыт чыкканына шактый вакыт булса да, аны инде тамашачыларыбыз әле дә яратып карый. Ничек уйлыйсыз, әлеге фильмның төп фишкасы нәрсәдә булды икән? Уңышының сире нәрсәдә? Беренчедән, мин бу фильмга әлеге дә баягы фильмга мине җырым алып керде. Фильмның кастингы игълан иткәч, анда җырчы кыз роле булгач, мин
ике дә уйлап тормадым. Ризалаштыңыз. Ризалаштым әлеге рольгә. Һәм популярлыгы нәрсәдә? Ул тормышчан беренчедән. Һәм актерлар сайлау бик уңышлы. Эшләнгән актерлар дөрес куелган дип уйлыйм мин. Һәм фильмның сюжеты, аның сценарийсы тормышчан, гади, ясалмалык юк анда. Ясалмалык юк менә. Тормышны ничек бар шулай күрсәткән. Әрнүле вакытын әрнүле итеп күрсәткән, шатлыклы вакытын шатлыклы итеп күрсәткән. Һәм анда менә әйтәм бит ясалмалык юк. Бәлки аннан соң минем шын театр артисты булмавымда, Руслан Сафин шын театр артисты булмауда бәлки йогынты ясагандыр, чөнки без театрның законнарын белмибез. Без переигрывать итә алмыйбыз. Ничек бар шулай? Ничек бар шулай? Без үзебез ничек тоемладык, шулай фильмны менә мин шәхсән мин шулай уйнадым. Менә әйтеп тә үтеп киттегез, сез бит инде бүгенге көндә ансамбльне дә җитәклисез. Хәзер идеге шушы урында сез җитәкләгән ансамбль турында да сюжет кабы тигәле. Игътибар экранга. Танылган җырчы Асылъярның Мәдәният һәм сәнгать институтында белем бирү сер түгел. Биредә ул студентларны җыйнап, фольклор ансамбле туплаган. Нәкъ 1 ел элек безнең Казан дәүләт мәдәният институтында халык иҗатын өйрәнү һәм музыкаль белем бирү кафедрасында зур милли ансамблебез барлыкка килде. Казан дәүләт мәдәният институтының фольклор музыкасы милли ансамбле. Ансамблебездә безнең 30дан артык студент катнаша. 4 курс студентлары. Һәм бу студентларыбыз инде безнең фольклорны фәнни яктан беренчедән өйрәнеп, икенчедән шушы фольклор үрнәкләрен зур сәхнәгә күтәрү өстендә эшлиләр. Шунысы игътибарга лаек, ансамбльнең җыр биюләреннән тулы бер спектакль барлыкка килә. Монда репертуарыбыз вокаллык точысыннан тора, безнең репертуар ул сайлы студентларга бирә. Һәм мин аларга аккомпанемент ясыйм шушы җырларга, студентларга уңайлы, җырларга уңайлы булсын өчен. Мондый төр чаралар студентларның үзләренә дә бик ошый. Миңа ансамбль бик ошый, чөнки без монда үзем теге авыл малае булгач та, миңа бик кызык теге үземнең авылда эшләгән эшләрне без монда сәхнәгә дә күрсәтәбез. Классик җырларны, элекке халык җырларын күбрәк репертуарга алабыз ансамбльдә. Һәм инде аларны бик яратып башкарабыз һәм менә минем иң яраткан җырым ул инде Иделләре күлләре җыры. Иделләре, иделләре, иделләре күлләре, син минеккә, мин синеккә димәдем битергәре. Шуннан да бик күркәм эшләр башкарасыз, әфәрин дип кенә әйтәсез килә. Менә бүгенге көндә нинди чараларга әзерләнәсез? Бу ел бит инде безнең Идел Булгарстанның рәсми рәвештә ислам динен кабул итүенә 1100 ел уңаеннан шундый ел дип игълан ителде. Һәм шушы ел кысаларында безнең ансамблебез шулай ук яңа программа әзерли, татар рухлылыгы дип атала. Монда инде күбрәк безнең тарихи җырларыбыз керәчәк, бәйит мөнәҗәтләр керәчәк. Нинди җырлар бар? Мин хәзер әйтсәм, ул җырларны сез бәлки белмәссез дә, чөнки монда безнең билгеле бер тарихи хронологик даталарны күз алдында тотып эшләргә кирәк. Анда Җомга көн дигән җырлар, Шәһри Болгар, анда шундый борынгы көйләр нигезендә бара торган шундый, ничек дип әйтим инде, бу бәлки менә мәдәни агарту чараларының берсе буларак та булыр бу безнең проектыбыз, чөнки анда безнең тарих турында да сөйләнелә, ничәнче елны кабул ителгән ислам нинди шартларда, менә барысы да шул турыда сөйләнелеп, ул бөтенсе җыр, моң белән һәм милли музыкаль инструментларыбыз белән үрелеп барачак. Без сезгә үз чиратыбызда бар, тик уңышлар гына теләп калабыз. Һәм тапшыруыбызны йомгаклап безнең тамашачыларыбызга бүләк итеп берәр җырыгызны башкарсагыз, бик шат булыр идек. Ой, Гөлсә, без сөйләрбез генә дип уйлаган идек, ярый. Мин халык җыры җырлыйсым килә. Салкын чишмә. Сандугач, сайрый
тәвәккәл, тау астында салқын шишмә, шылтыр ағадыр. Дүниясында рәхәт күрми ғүмір өтіп барадыр. Ескерткіш болды бұл. Сізге тағын бір қат рәхметібізні әйтәбіз бүгін біздің студиябізге келіп, біздің тапшыруыбызны тағында нұрландырғаныңыз үшін. Сізге алға табада бардық, барлық эшләрегездә дә уңышлар телибез һәм сездән матур җырлар көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт Гөлүсә сиңа, рәхмәт тамашачыларыбызга, безнең белән бергә булганнар өчен. Шундый матур очрашуларыбыз ешрак булсын. Рәхмәт бик зур. Киләчәктә дә сезне көтеп калабыз. Бик зур Рәхмәт. рәхмәт сезгә. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.